Илеш районы Исәнбай авылына 1707 елда нигез һалынган. Авылдың исеме тәүгеләрдән булып ошо ергә төпләнүсе Исәнбай Янсүрен исеме менән бәйле. Ул елдарда авылдың үзенең мәдрәсәһе, тирмәне булуы билдәле. Бүгенге көндә авылдың үткәнен, тарихын, билдәле кешеләренең тормыш юлын өйрәнү өчен даими рәвештә Шәҗәрә байрамы үткәрелә. Быел да Шәҗәрә байрамы тарихка битараф булмаган авылдаштарын үзенә йыйды. Абруйлы кунактарның катнашуы байрамдың мәртәбәһен тагыла арттырып ебәрде. Яңа пландар курып үсешер өчен, яңа һулышалар өчен мин үземә бик бүген зур энергия алдым, көч алдым һәм төрле кәңәшләр алдым. Авылда үткәрелгән Коймак байрамы, Карга буткаһы, төрле мәйле байрамдар һәрбер авыл халкын әүзем катнаша. Улар һәрберсе үз өлешен индерергә тырыша. Якташыбыз Башкортстан Республикаһындагы билдәле спортсмен, дөнья кимәлендәге халыкара спорт мастеры Нурия Нуртинованың якты истәлегенә багышланган төрле спорт ярышларының үтеп торуы авыл халкын тагыла ныгырак бердәмләштерә. Авыл яшьләре өчен төрле спорт ярышлары үткәрергә лә мөмкинчелекләр булдырылган. Балалар, авыл яшьләре саф һавада рәхәтләнеп хоккей уйнай, сана шуа, саңгыла йөри. Булар барыһы ла яшь буынды спортка ялеп итә. Сәламәт тормыш алып бару өчен этәргез көч булып тора. Авылда тырыш, бик оста куллы кешеләр бихисап. Мәсәлән, Ләбиб Нәбиев үз кулдары белән агастан төрле матур хандар тудырга. Флорид Гыйльфанов тимерде иретеп, төрле әйберләр эшләп авылдаштарын шатландыра. Улар үз осталыктары белән балаларга ла өйрәтә. Ашуга, бәйләмгә, сигүгә һәм башка төрле әйберләргә осталыктары булган уңган хуҗабикәләр төрле күргәзмәләрдә катнашалар. Быел улар Илшат Сибагатуллинның хәйрия концертында күргәзмә оештырып, үз өлешен индерде. Шулай ук техниканы үз иткән ир-егетләребез үз кулдары белән төрле техникалар йыя. Мәсәлән, утын яру өчен корылма, соналар, арбалар, песән сабу, картуф күмү өчен техника эшләй һәм авыл халкын хезмәтләндерә. Исәнбай авылы үзенең билдәле кешеләре менән дә дан тота. Улар бик күптәр. Һәрберсе тураһында авыл халкы горурланып һөйләй. Хезмәт батыры, комбайнер, Хезмәт даны орденының тулы кавалеры Бәдертдинов Рәгыйп Марваретдин улы бүгенге көндә лә авыл үсешенә үз өлешен кертә. Уның балалары ла ярыш кертә, үз хуҗалыгында иген үстерә, авыл халкын эш менән тәэмин итә. Аттар тренеры Рүзел Мустафин күпләп ат үрсетә, төрле кимәлдәге ат ярышларында катнашып, еңү яулай һәм авыл данын арттыруга үз өлешен индерә. Бүгенге көндә авылда 587 кеше яшәй. Авылда мәктәп һәм балалар баксаһы эшләй. Яшьтәр авылга төпләнә, матур йорттар һала, яңа урамдар үсеп чыга. Әлеге көндә авыл ерлегендә эш урыннары булдырылган. Урожай токымчылык заводы ямгыятендә, Илеш МТИсында, фермер хуҗалыкларында, мәгариф учрежденияларында хезмәт итә авылдаштар. Исәнбай авылы халкы Атайсал проекты секторында төрле эшләр башкара. Мәсәлән, зыяраттың тирә-яклап уратып алынды. Шишмәләр, мәсет, юлдар төзекләндерелде. Өстәп, шуны ла әйтергә кирәк. Авыл халкы ситтән генә ярдәм көтеп ултырмай. 7 ел рәттән урындагы инициативаларда яклау программаһында катнашып, социаль объектларны төзекләндерүгә, парк территорияһен тәртипкә килдерүгә, юл, һау системаһын ремонтлауга иреште. Шулай ук авылдың үз техникаһы ла барлыкка килде. Исәнбай авылы үз халкын азык-түлек, көн-күреш кәрәк ярактары белән тәэмин иткән кибеттә исерткес исемлектәр белән хату ителмәй. Авыл халкы Аек авыл конкурсына зур теләк менән катнаша. Был конкурс эсил калмауына һәм киләсәк буын яшел йылан менән дуслашмауына ышанысы зур.